Таһир белән бергә булу күңеленә рәхәтлек өстәсә дә, җаны бик үк тыныч түгел иде. Клубта да, өйгә кайтканда да менә Гыйльман килеп чыгар төсле тоелды. Бәхеткә каршы, әлегә кадәр ул күзгә башка күренмәде. Шулай да аның дус иш егетләре төрлечә янап, искәртеп алырга онытмады. Хәтта Таһир алдында да Гыйльман кайткач туй үткәрә инде сезгә, дип ычкындыручылар да табылды. Буларны ишеткәч, нәрсә уйлагандыр Таһир, берни дә сиздермәде. Әмма кызның нәфрәте тагы да артты гына. Әйтерсең, алар арасында нәрсәдер булган. Әйтерсең, Гөлзилә шул хулиганның мөлкәте. Мондый мәсхәрәдән шартлар чиккә җитсә дә, Гөлзилә берни дә эшли алмады. Клубтан бу юлда Таһир белән бергә чыктылар. Гыйльман бүген дә юк иде. Шулай да әшнәләренең астыртын елмаюы, мәсхәрәле карашы аның җанын тынычсызлады. Берсе хәтта ачык тупаслык белән Таһирга бәрелеп тә узды. Егет моңа игътибар итмәде. Бер нәрсә булмагандай, Гөлзилә белән сөйләшеп атлавын белде. Кыз инде бу кадәрәсенә түзеп тора алмады. Урамга чыгып бераз бару белән сүз башлады. Куркам мин, Таһир. Ә мин юк, дип кызның биленнән кышып алды егет. Кышкы төннәрдә мин тамчы да куркмыйм. Алар шундый якты була, ә менә җәй көне күзгә төртсәң күренмәслек караңгыда. Юк, Таһир, син Гыйльманның нинди икәнен беләсең бит. Шуннан ул миңа гел бәйләнеп йөрийде. Юк, безнең арада берни дә булмады. Беләм, дус эшләре. Бүген дә күрдең бит. Ә үзе кайтса? Беләсеңме, Гөлзилә, син янымда булганда бер нидән дә курыкмыйм мин. Беләсеңме ни өчен? Әгәр егет кыз кеше белән бара икән, аңа бер нинди хулиганда тими. Кызның җитдилеген Таһирның уенлы сөйләшүе дә җиңә алмады. Өйгә кадәр ялгызың гына кайтасың бит, диде ул. Ә беләсеңме, мин ничек шәп йөгерәм? Бигрәк тә арттан куучы булса, бераз тынтыргач өстәп куйды. Ну, әгәр ышанмасаң инде, үзең узатып куерсың. Синең белән бер җитди итеп сөйләшеп буламы, юкмы? Таһирның бер урынсызга шулай шаяртып баруы кызның ачуын чыгара башлаган иде инде. Ул шулай диде дә үз алдына елмаеп куйды. Китапханадагы кыюсыз егет исенә төште аның. Кызык. Очраша башлауларына күпме генә вакыт, ә бер-берсе белән ничек үз итеп сөйләшәләр. Бер нинди тартыну да, кыенсыну да юк. Карале, җитмәсә Гөлзиләнең биленнән кочып бара икән бит бу Таһир. Кыз җиңелчә хәрәкәт белән Таһирның кулын шудырып төшерде. Аны-моны уйламаган иде. Бик тә вакытлы булган икән. Тыкрык буенда берничә кеше тәмәке пыскытып тора. Күреп калулары бар. Тыкрыкка якынаюга Гөлзиләнең йөрәге жу итеп куйды. Алар арасында Гыйльман да бар иде. Таһирның җиңеннән тартканын сизми дә калды. Ләкин егетнең сабыйларча гамьсез, ягымлы йөзенә карагач, ни әйтергә кирәклеген дә онытты. Ул арада егетләрнең берсе каршыга атлады. Тартырга бир әле, брат. Таһир берни булмагандай, ләкин бераз сузыбрак җаваплады. Тартмыйм шул. Ул арада башкалар да якынайды. Буларның өчесе дә таза, нык гәүдәле егетләр иде. Армиядан кайтканнарына да хәтсез генә. Берсе ясалма ягымлылык белән сускатты. Бәлки, сыйланып алырсың берәр стакан гына. Эчмим бит мин. Егетләрнең аракы салынган стакан тотканы мәсхәрәле елмайды. Бәлки, имчәктән айрылмагандыр әле ул. Белмим, танауына искергән бит әнә кызлар артыннан чаба. Нәсел үгезе, ха-ха-ха. Таһир дәшмәде. Ул арада егетләрнең берсе стакандагы аракыны Таһирның йөзенә сипте. Икенчесе аның күкрәгенә йодрык белән тондырды. Таһирның йөзендә бер нинди хәрәкәт тә сизелмәде. Бары тик күзләрендәге сабыйларча гамьсезлекне буздай салкынлык алыштырды. Бәлки, башка вакытта аңлашырбыз, диде ул. Башка вакытта, ха-ха-ха, мискин син, брат, шыр җибәрдеңме? Горурлыгың кайда? Кызлар янында йөргән була бит әле, җитмәсә.
Таһирның кабыргасына yana берне сыладылар. Әлеге хәлне койма буеннан гына күзәтеп торган Гыйльман алар янына килде. Бажаны рәнҗетмәгез әле, егетләр, яшь бит әле ул. Бар үскәнем, кайтып ят син лучше. Кызлар артыннан бераз үсә төшкәч йөрерсең. Гөлзилә Таһирны култыклап алды да кайтыр якка сөйрәде. Ярый, үзебез озата барыйк булмаса, дип көлемсерәде Гыйльман. Төн караңгы, бер хәлгә юлыгыбыз бар. Үзләреннән берничә адым гына артта егетләр атлагангамы, әллә кәефләре нык кырылгангамы, кайтып җиткәнче бер авыз сүз дә сөйләшмәделәр. Гөлзилә Таһир өчен нык борчылды. Егетләрдән ару гына эләгәчәк инде хәзер аңа. Бәлки йөгереп котыла алыр, бәлки әтисен чакырырга кирәктер. Юк, монысы өчен Таһир гафу итмәячәк. Шулай бер генә юньле карарга да киләлмичә кайтты кыз. Гөлзилә, син кер, яме? Диде аңа Таһир капка төпләренә җитүгә. Бар, тиз бул. Ә син, минем өчен кайгырма. Ул арада Гыйльманның тавышы ишетелде. Гөлзилә, кил әле монда. Бар тиз генә. Таһир кызны мәҗбүриләп капкадан кертеп җибәрде дә, җитез генә урам уртасына чыкты. Син кем артыннан йөргәнеңне беләсеңме? Гыйльман аның каршысына ук килеп басты. Беләм. Таһир җавап биреп тә өлгермәде, егетләрнең берсе эшенә тибәргә дип талпынды. Ләкин Таһир вакытында янтаеп калды. Тегенең аягы һаваны гына телеп үтте. Егетләрнең дүртесе белән дә бер юлы алышу ахмаклыкның да ахмаклыгы. Моңа аның көче җитмәячәк. Шуңа күрә Таһир каршысында торган Гыйльманның борын төбенә башы белән җилле генә итеп кундырды да, тегенең мәтәлеп киткән гәүдәсе аша кинәт алга ыргылды. Берничә адым атлауга кисәк чүгәләде. Артыннан җитеп килгән егетнең гәүдәсен үзендә тыю белән бераз калкынып тегене ныграк җыеп җибәрде. Каты төште ахрысы, мыйк иткән тавыш чыгарды да тынып калды. Ул арада Таһирның күкрәге астына каты итеп суктылар. Хушын җыеп өлгергәнче бөерене дә эләкте. Күз аллары караңгыланып китте. Шулай да ул кайсыныңдыр ияк астына утыртырга җитешеп калды. Шайкалып киткән корбанының касыгына тезе белән берне сеңдерде дә, терсәге белән җилкәсенә сугып җиргә яткырды. Бу бүген бүтән сугышмаячак инде, дип уйлап өлгерде шул арада. Кинәт һәммәсе дә тынып калды. Егетләрнең өчесе карда ята, ә берсе ни йөгереп качарга, ни сугышны дәвам иттерергә кыюлыгы җитмәй басып тора иде. Таһир аңа да өлеш чыгарырга уйлаган иде. Тегенең йодрыклары язылганны күреп, тыелып калды. Соңгы магикан, дип көлемсерәде ул. Әйдә, батырларыңны җыярга ярдәм ит. Монда калмаслар бит инде. Егетләрнең берсен граша үзе торып басты, икенчесен соңгы магикан күтәрде. Гыйльман әле булса хушына килмәгән иде. Борыныннан кан киткән, авызы ачыла төшкән, кулларын кайрылган канат сыман итеп яп-якка җәйгән дә хәрәкәтсез ята. Таһир бер нинди дә җиңү шатлыгы кичермәде. Киресенчә, күңелен кызгану тойгысы биләп алды. Учына кар алып, Гыйльманның битен ышкыды. Каны юылып бетсә дә, егет аңына килмәде. Бераздан җиңелчә генә яңакларына суккалап алды. Гыйльман күзләрен ачты да, Таһирны таныгач кинәт турып утырды. Аннан соң мөкәйләп каядыр шулша башлады. Таһир аның каршысына чыгып басты. Бәйләнү түгел, авыр сүз әйтү түгел, Гөлзиләгә кырын күз белән караганыгызны сизсәм дә, беттек дип уйла. Һаман да булса, дүрт аяклап торган Гыйльман зур ачылган күзләрен Таһирдан алмыйча, бар көченә баш какты. Барысы да тәртип, дип уйлады Таһир. Хәзер монда мин кирәкмим инде. Гөлзиләләрнең тәрәзәсенә бераз карап торды да, кайтыр якка атлады. Ябылып бетмәгән капка ярыгыннан карап торган Гөлзилә үз күзләренә үзе ышанмады. Бары тик егетләр алпан-тилпән атлап, күздән югалгач кына хушына килеп, шәбәкәйләп сикереп алды. Күңелен ниндидер ләззәтле җылылык биләде. Таһир, Таһирым, Таһиркаем минем, дип сөенеп кабатлады ул. Ишек келәләнмәсә дә, өйдәгеләр йокларга яткан иде. Гөлзилә тавыштан чыгармаска тырышып кына чишенде дә, юрган астына чумды. Тамак ялгап ал, кызым, дип пышылдады әнисе. Аш суынмагандыр әле, күптән түгел генә җылыткан идем. Әнисе йокламаган икән бит, аның кергәнен сизеп, тоеп ята икән.
Аның әлеге сүзләре болай да канатланган җанга дәрт өстәде. Рәхмәт, әни, карыным ач түгел. Шамалыйсың инде, балам. Ярый, алайса тыныч йокы. Тыныч йокы, әни. Гөлзилә тиз генә йокыга китә алмады. Әле генә булган вакыйгаларны кабат-кабат күз алдыннан үткәрде. Таһирның кыюлыгы һәм ышанычлылыгы күңеленә салават күпередәй әллә нинди сихри бизәкле хисләр өстәде. Шул татлы тойгылар дулкынында озак бәрелде Гөлзилә. Бу ләззәт хатта төшендә дә дәвам итте. Анда да әкияти сөю илен Таһир белән бергә гизделәр. Уянгач та әкияти дөньядан аерыла алмыйча озак ятты кыз. Бәләкәй якта әтисе белән әнисенең сөйләшүләре пышылдаудан югарырак тонга күчкәч кенә айнып киткәндәй булды. Таң атып килә икән бит инде. Әтисе эшкә кузгалган. Сәгать 6 яртылар тирәсе димәк. Тагы бераз йоклап алырга мөмкин әле. Тик Гөлзиләне йокы алмады. Бәләкәй яктагы сөйләшү үзеннән үзе колагына керде. Бераздан кыз аның мәгънәсенә дә төшенә башлады. Бик әйбәт кортка диләр аны. Үлеп барганнарны да терелтә ди хәтта. Тик менә сузыла да сузыла бит әле. Әллә иртәгә тәвәккәллибезме? Гөлзиләнең бердә вакыты юк бит әле, диде әнисе. Бәй, бер көнгә генә түзеп торыр инде. Шул тиклем канатланып йөри балакаем, әйтүе дә читтән. Аннан соң районда җиңәргә тырыша бит. Тизләтәсе идәнкәсе. Шул карчык турында ишеткәннән бирле әллә нишләдем әле үземдә. Кибеттә балалар уенчыгы күрсәм дә тыныч кына узып китәлмим. Эй, Ходай насыйп итеп узсам гына ярар иде инде. Үзебез дә аз моңаймадык дигәндәй, Гөлзиләгә дә юньләп насыләкмәде. Ярый әле балакаем, үзе сабыр, акыллы. Гөлзилә сүзнең нәрсә турында барганлыгын тиз аңлап алды. Гаиләдә хәлләрнең кисәк үзгәрүенә менә нәрсә сәбәпче икән бит. Аның гыманлаулары да бер нигезсез булмаган икән. Элек кичергән бөтен күңел газаплары хәзер вак кына, хатта игътибарга да лаяксыз бер нәрсә булып тоелды. Уги әнисенең фажигасы янында чынлап та аларның путы бер тиен генә икән шул. Гөлзиләнең күңелен хисләр дә улы биләде. Анда ярату да, кызгану да, үкенү дә һәм тагы әллә нинди тойгылар бар иде. Әни, бүген дә соңгарак калыныр инде, диде кыз мәктәпкә киткәндә. Иртәгә репетицияларга бармыйм, бераз юлда кирәк. Иртәгә өйдә торасың әллә? Әй, әни, мәктәптә дә дәресләр аз була. Әнисенең күзләренә балкып киткән шатлык очкыннарын күргәч, үзенең дә күңеле күтәрелде. Кешеләргә изгелек эшләү, аларның куанычын күрүдән дә зуррак ләззәт бар микән дөньяда? Шул ук вакытта кызның җанына шик тә төште. Әгәр дә кортка, ул халык табибы яки күрәзәчедер инде, әнисенең өметен өзеп кайтарса, ул чагында гаиләдәге мөнәсәбәтләр тагын элекке эзенә төшмәсме? Тәрәзәләрдә утлар сүнгән инде. Гармон тавышы да, яшьләрнең дәртле җыры да күптән тынып калган. Авыл җылы караңгылыкка чумып йокыга талган. Ара-тирә шикерткәләр генә җыр сузып куя. Әллә сөйгән ярларына дан яудыра, әллә татлы төш күрәләр, белмәссең. Урам буйлап талгын атлап килгән кыз белән егет кенә йокы турында бөтенләй оныткан бугай. Хәер, аларның адымында да ниндидер арыганлык сизелеп киткәндәй була. Ни өчендер сөйләшкәннәре дә ишетелми, бер-берсенә сыйнышканнар да моңсу гына атлыйлар. Менә алар капка төбенә килеп җиттеләр дә, кысып кочаклашкан килеш баганага сөялеп тынып калдылар. Шул халәттә озак тордылар алар. Эх, нигә син дә укырга керергә уйламадың инде, дип пышылдады кыз. Бергә китәр идек. Егет дәшмәде. Сөйгәнен кысыбрак кочаклады да икенче кулы белән аның чәчләреннән сыйпады. Атна 10 көнгә айрулары да шундый авыр, дип дәвам итте кыз. Син армияга киткәч ничекләр түзәрмен икән? Гөлзилә, егет бер мәлгә тынып калды. Син хат яз, яме? Бару белән яз. Аннан соң ешрак кайтып йөрә. Синнән башка кыен булыр миңа. Кара син, кызыңа шелтәле караш ташлады да назлы елмавын дәвам итте. Бүтән кызлар белән йөрмә, яме? Юләрем минем. Егет сүзен әйтеп бетерә алмады, иреннәре бергә кушылды. Сулышлар сулышка, хисләр хискә уралып, назлы өйрмә хасил булды да ашыкларны бәхет иленә алып менде.
Ул илдә аерылышу сагышлары да, билгесезлек азаплары да юк. Анда бары кайнар хисләр, татлы мизгелләр генә иде. Ярый, Таһир, керим инде мин, диде Гөлзилә, хыял иленнән җиргә төшкәч. Аз гына торыйк та. Юк, Таһир, шулай ди торгач таң аттыра яздырак бит инде. Иртән юлга да чыгарга кирәк. Кереп урынга яткач та Гөлзилә тиз генә йокыга китә алмады. Хисләре берчә киләчәккә җилкенсә, берчә үткәннәргә тартылды. Авылда узган вакытлар сагышлы да моңлы хатирәләр булып, бер-бер артлы күз алдына килде. Соңгы мәлләрнең искиткеч гүзәл дә, кадерле дә бер бизәге Таһир булса, икенчесе гаиләдәге мөнәсәбәтләрнең көтмәгәндә, уйламаганда балкып китүе иде. Соңгысының сәбәпләрен аңлаганга күрә, Гөлзилә бөтен булмышы белән әти-әнисенең өметләре аклануын теләде. Алар күрәзәче карчык яннан балкып кайтып кергәч, Гөлзиләнең дә шатлыгы күкрәгенә сыймады. Юк, үз язмышы өчен генә сөенмәде ул хәзер, әти-әнисенең тилмереп көтеп алган бәхете өчен куанды. Тиздән Гөлзиләнең туганы булачак. Әле дөньяга килмәгән генә түгел, яралгысы да булмаган сабый өчен кадерлеләрдән дә кадерлерәк, газизләрдән дә газизрәк иде. Әлбәттә, әтисе, әнисе дә район үзәгенә ни өчен барганнарын да, ни өчен шулай шатланып кайтуларын да сөйләп тормадылар. Бу әлегә аларның икесе генә белгән илаһи бер сер иде. Шафига карчык үзенең сәләтен бик үк рекламлап тормаса да, аны тирә-якта күпләр белә. Теге яки бу хәсрәтеннән котылырга теләп мөрәҗәгать итә иде. Ышанганнары ышанып, дава ала, ышанмаганы шарлатан дип мыек астыннан елмая. Яшерәк чагында власть вәкилләре аның белән еш кына кызыксынып торсалар да, ул ничектер судан коры чыга белгән. Хәзер инде картаеп, бөкрәеп беткән авыл карчыгы партиягә дә, дәүләт именлегенә дә әллә ни куркыныч тудырмый. Шуңа күрә аның бузагасында рәсми кешеләрнең эзе юк иде. Кергән чыкканның күбесе хәл белергә яки кайгысыннан котылырга килә. Шафига карчык аларны үзенә генә билгеле ысуллар белән дәвалый, теләгәннәренең киләчәген әйтеп бирә. Юраулары күп очракта раска чыкканлыктан, тирә-якта зур ихтирам һәм хәтта бераз шөрләбрәк тә карыйлар иде. Ул көнне Шафига карчыкның башы авыртты. Авырту да түгел әле ул, ничектер мие тоташкан ташка әйләнгәндер кебек тоелды. Колагында дөньяның бөтен бөҗәкләре җыелып гөжләгәндәй булды. Капка алдына КамАЗ машинасы килеп туктагач кына, хәле бераз аруланып, тәне җиңеләеп китте. Бик авыр килә әле булар, дип уйлады ул, ишектән кыюсыз гына атлап кергән ир белән хатынны күреп. Исәнлек саулык сорашкач, караваты каршындагы ике иске кәнәфигә ымлады. Утырышыгыз, балалар. Ир белән хатын кәнәфигә утырды. Шафига карчык аларны шунда гына баштанаяк карап, өйрәнеп чыкты да, күзләрен йомып, башын артка чөя биребрәк тынып калды. Бу мизгелдә ул гасырлар төпкеленнән мирас булып калган таш сынны хәтерләтә иде. Бераздан карчыкның йөзендәге җыерчыклар сизелерлек тартышып куйды. Кашлары җыерылды һәм кинәт аянычлы авыз чыгарып, бөтен гәүдәсе белән артка чигенде. Куллары белән йөзен каплады. Шул халәтендә хәтсез генә вакыт тын утырды. Күзләрен ачып килүчеләргә бакканда, аның карашларында газап һәм кызгану хисләре чагылып китте дә, карчык кабат үз хәленә кайтты, бөтен кыяфәтеннән серле, тыныч нур сибелә башлады. Кызым, менә монда ят әле, диде ул, түрдә торган агач караватка күрсәтеп. Күлмәгеңне бераз күтәрә төш. Аннан соң кулларын Фәүзиянең эше тирәсендә талгын гына йөртергә тотынды. Бу мизгелдә хатын үзенең гәүдәсен әллә тойды, әллә юк. Карчыкның кулларыннан ургылган җылылык тәэсирендә ул үзен кояш нурында эригән кар бөртегедәй хис итте. Авырга калачаксың син, кызым, диде ул.
Фәүзия торып утыргач, бу сүзне ишетүгә икесенең дә күзләре маңгайга менде. Исәнлек саулык сорашудан гайре бер сүздә сөйләшмәделәр бит әле. Нәрсә? Дип кабатлап сорады Фәүзия, үз колакларына үзе шикләнеп. Шәфига карчыкның әйе, ялгыш ишетмәдегез дигәндәй җөпләп баш кагуын күргәчме, әллә кинәт килгән хисләр ташкыныннанмы, ир белән хатын икесе дә бер юлы сикереп торды да, сабыйлардай куаныч авызлары чыгарып, бер-берсенә атылды. Бу күренешне сабыр гына күзәтеп торган Шәфига карчыкның кирфек очларында тирбәлгән тамчыларны беркем дә күрмәде. Карчыкның калтыранган иреннәре сыгып чыгарган: "Үзең кичер, Ходаем, үзең ярлыка" дигән сүзләрне дә ишетүче булмады. Ир белән хатын бәхет диңгезенең нәкъ уртасында йөзә иде бу минутта. Аларның хисләре өйләренә дә ияреп кайтты һәм үзләренең генә түгел, Гөлзиләнең дә күңеленә сихри нур өстәп, тормышларын тагы да ныграк балкытып җибәрде. Хәзер әнисенең биле күзгә күренеп калыная барган саен, кызның җанын әллә нинди бер сәер рәхәтлек биләп ала. Алла боерып, Таһир белән кавышсалар, Гөлзилә үзе дә ана булыр. Гел иркәләп, кадерләп кенә үстерер ул сабыйларын. Ана назының ни кадәр кадерле икәнен яхшы белә ул, үз җилкәсендә татып белә. Кавышу. Ул көннәргә шундый ерак шул әле. Таһирның армиядә хезмәт итеп кайтасы, Гөлзиләнең укуын тамамлыйсы бар. Укуын тамамлыйсы. Тиле дә инде бу күңел дигәнең. Әле документларын да тапшырмаган бит институтка. Аннан соң имтиханнарыңны бирә аласыңмы юкмы әле? Район үзәгендә үткәрелгән җыр бәйгесендә җиңде дә бит ул җиңүен. Жюри агзалары да бик яратты үзен. Берсе хәтта безнең институтка мотлак кил дип визиткасында биргән иде. Тик Гөлзилә ишеләр аз дисеңме Башкортстанда. Җыр конкурсы шәп үткән иде. Үзенә нык ышанып барса да, бәйгедә катнашучыларның чыгышын тыңлагач, Гөлзилә бераз каушый төште. Араларында әзер артист дип әйтерлекләре бар. Ул тавыш моңы, ул сәхнәдә үз-үзен тотышлары соклангыч, җитмәсә залның иң алгы рәтләрендә чүп өстенә чүмәлә булып, республиканың танылган сәнгать эшлекләре утыра. Кайберләре хәтта менә дигән чыгышларга да кул чапмый, йотардай булып сәхнәгә төбәлгәннәр дә катканнар. Жюри дигәч тә шул тиклем салкын булырга ярыймыны инде? Шулай да кыз үзен кулга алырга тырышты. Аның белән килгән музыка укытучысы да Гөлзиләнең күңелен күтәреп дәрт өстәп торды. Монда сиңа җиткән җырчы булмады әле. Булай барса гран-при кесәдә дигән сүз. Менә тәнәфис игълан иттеләр. Тәнәфистән соң беренче чыгыш Гөлзиләнеке. Бик үк уңай түгел. Зал тынычланып, урынына утырып беткәнче авырга туры киләчәк. Шуныңча үзеңне тиешле дәрәҗәдә тотып, дилбегәне тиз кулга алсаң гына уңышсызлыкка юалудан котылырга мөмкин. Бу тәнәфис кызга артык дулкынлану гына өстәде. Ул инде сәхнәгә чыгарга әзер иде. Менә шушы мизгелдә очып чыгып җырларга тиешле сандугач иде ул. Тәнәфис моңа кымычау итте. Күңелнең менә шушы халәтен 10-15 минут буена сакларга кирәк хәзер. Гөлзилә сәхнәдә ясалачак һәр хәрәкәтен, җырының һәр иҗеген күңеле аша үткәреп торганда ниндидер бер ягымлы тавыш аны бүлдерде. Дулкынланма, сеңлем, халык синең чибәрлегеңне күреп тә ах итәчәк. Кыз борылып карарга да өлгермәде, теге кеше китеп тә барды. Гөлзилә аның киң җилкәсен генә күреп калды. Берәр авылның клуб мөдире фәләндер инде. Тавышы да ягымлы, атлап йөреше дә артистларча зәвыклы дип уйлады кыз. Хәер, кем булса да барыбер түгелмени? Кем булса да рәхәт аңа. Гөлзиләнең күңелен тынычландырып җибәрде ул. Үз-үзенә ышанычны арттырды. Шул минутта ук диярлек музыка укытучысы да йөгереп килеп җитте. Нәрсә диде ул сиңа? Кем? Кем? Әхмәт Сабировны әйтәм. Күренекле җырчы, сәнгать институтында укыта. Әле жюри составында. Бей, шул булдымы ни ул? Менә син аны, шуны да танымаган. Укытучы чын-чынлап аптырады.
Соң аны бит эте дә бете дә белә, бик влиятельный кеше диләр. Әхмәт Сабиров турында озак сөйләргә исәбе бар иде, укытучының тик тәнәфес бетүен белдереп кыңгырау шалтырады. Әхмәт Сабиров чынлап та жюри әгъзалары арасында утыра иде. Куе кара чәчләрен артка тараган, болай да матур йөзенә мыегы ниндидер серлелек өстәп торган сыман. Күзләрен сәхнәдән алмады ул. Гөлзилә җырлап бетергәч тә иң беренче булып кул чапты. Инде 40-ка җитеп килсә дә, гәүдәсе егетләрчә, гомумән аның бөтен булмышында үзенә җәлеп итә торган бер көч бар кебек. Хәер, чын артист шундый булырга тиештер инде. Молодец, молодец дип кочаклап үбеп алдан укытучысы сәхнәдән чыгуга ук. Гран-при безнеке булай булгач. Бәхәсләшеп тә маташма, дип туктатты ул, нидер әйтергә теләп авызын ачкан Гөлзиләне. Я мин сәнгатьтә берни аңламыйм, я җиңү безнеке. Конкурста катнашкан һәр җырчының чыгышыннан соң кабатлады ул сүзләрен. Кабатлаган саен күңелендә дәрт, күзләрендә очкын арта барды. Укытучы бу минутларда сабый бала кебек иде. Жюри агзалары киңәшләшергә кирип киткәч тә иң түземсез кылынганы ул булгандыр. Аларның сәхнәгә менеп бәйге нәтиҗәләрен хәбәр итүен минуты, секундына кадәр исәпләде, көтте. Ә вакыт үч иткәндәй бик акрын үтте. Жюри дә артык озаклады. Ни гаҗәптер, Гөлзиләнең күңеле тыныч иде. Сабырсызланмады да, җиңүче булу теләге белән дә янмады. Ул үз эшен эшләде, сәхнәгә менеп җырлады, халык яратты, хәтта бискада чакырдылар. Иң мөһиме шул, ә урын мәсьәләсе икенчел нәрсә. Хәтта ниндидер дәрәҗәдә формализм гына булып тоелды. Беренчелекне яуласа, яуламаса да, ул бәхетле иде. Шулай да ниһаять конкурс нәтиҗәләренә йомгак ясау башлангач, йөрәк тибеше ешаебрак китте. Жюри рәисе озын булмаган кереш сүзен тамамлагач, дәртләндерү бүләкләре тапшырды. Аннан соң 3-нче, 2-нче урынга чыккан җырчыларны атады. Иң соңыннан гына гран-при турында сүз башлады. Үз исемен ишетүгә Гөлзилә урыныннан кузгалып, сабыр гына сәхнәгә юнәлде. Башы да әйләнмәде, шиксез шатлык та кичермәде. Ул моны көтә, беренчелекне яулаячагына ышана иде бит. Баштарак йөрәк тибеше ешаеп китсә дә, үз исемен ишетүгә ул ничектер тынычланып калды. Үзе мотлак эшләргә тиеш булган эшне аткарган кеше канәгатьлелеге дә иде аның күңелендә. Күл өстедә тыныч яктылык, сабыр, шатлык. Шулай да бәхетле иде ул. Ни өчендер бу залда Таһирның да утыруын, аның да әлеге күренешнең шаһиты булуын теләде. Бүләкләр тапшыру тантанасы беткәч тә кайтып китәрбез дип уйлаган иде Гөлзилә. Конкурста катнашкан әхирәтләре белән саубуллашып, таныш-белешләренең котлауларын кабул итеп торган арада музыка укытучысы килеп җитте. Банкетта була икән әле, диде ул килә килешкә үк. Калырга туры килер инде. Калырга? Гөлзиләнең тизрәк кайтып әти-әнисен сөйгән ярын сөендерәсе килә иде. Әйе, гран-при алып та шулай китеп барсаң килешмәс? Озак тормабыз. Гөлзиләгә буйсынудан башка чара калмады. Ярый, анысы да кирәк инде аның. Жюри агзалары белән танышырсың, быел институтка җыенасың бит, күреп белеп торулары яхшы, дип юатырга тырышты укытучы. Гөлзиләнең күңелсезләнүен сизеп. Банкетта аларның урыны Әхмәт Сабиров белән бергә туры килде. Мондый зур табыннарда Гөлзилә беренче тапкыр. Уңайсыз иде аңа. Үзен ничек тотарга, колын кая куярга белми аптырады. Янәшәсендә күренекле артист утыруы дулкынлануын тагы да көчәйтеп җибәрде. Ә Әхмәт Сабиров дөнья күргән кеше, ул бер кыенлыксыз сүз башлады. Уку тамамлангач, кайда барга җыенуы турында кызыксынды. Җаен тудыры китереп кызның гүзәллеген, тавышының моңлы, үзенчәлекле булуын мактап алырга да онытмады. Шулай акрынлап сүз ялганып китте. Гөлзиләнең каушау дулкынланулары кими барды. Башта бу конкурсны оештыручыларга сүз бирделәр, аларга рәхмәт әйттеләр. Аннан соң чират бәйгедә җиңүчегә дә җитте. Гөлзилә үзенең бәйгедә катнашып беренчелекне яулавын, зур бәхеткә исәпләвен белдереп, табында утыручыларның барсына да чиксез рәхмәтен җиткергәч, җырлавын да сорадылар.
Җырның соңгы сүзләренә озак алкышлар ялганды. Кабат урынына килеп утырганда Әхмәт Сабиров аны басып каршылады. Кулын кысып аркасыннан сөйде. Молодец, матурым. Ходай талантны жәлләмәгән сиңа. Моңың да бар, гүзәллегеңдә. Кыскасы, әзер артист итеп яраткан. Бераздан тәнәфес игълан иттеләр. Хәзер кайтсак та ярый инде, диде Гөлзилә. Музыка укытучысы аны җөпләп башка куйды. Сез инде китәргә җинәсезмени, дип гаҗәпләнде Әхмәт Сабиров. Иртә бит әле. Болай да озаккарак сузылды. Гөлзиләнең күңеле авылына ашкына иде. Шоферыбыз да арып биткәндер. Арыса, аны кайтарып җибәрергә мөмкин. Үзем илтеп куярмын. Ә инде кунып калырга теләсәгез, гостиницадан урын алырбыз. Җыр турында, сәнгать турында иркенләп сөйләшеп утырырга мөмкин. Әйе, мондый бәхет көндә килә торган нәрсә түгел. Сезнең белән иркенләп сөйләшеп утырганда да бик яхшы булыр иде, дип елмайды музыка укытучысы. Әмма безгә чынлап та кайтырга кирәк. Өйдә түземсезләнеп көтәләрдер. Инде Әхмәт Сабиров моңсу гына елмаеп куйды. Ярый алай булса, гаепләп китмәгез. Сезнең белән аралашу бик күңелле булды. Ул серле карашын Гөлзиләгә күчерде. Гөлзилә, ә син быел мотлак институтка кил. Имтиханнар алдыннан мине күрсәң бигрәк әйбәт. Хәер, үзем дә эзләп табармын. Мин кабул итү комиссиясында булам. Аннан соң ул кесәсеннән визиткасын чыгарып бирде. Менә шушы адрес белән килеп кер, шалтырат. Алдан шалтыратсаң бигрәк тә яхшы булыр. Менә күрдеңме банкетка калуның файдасы, дип сөенде музыка укытучысы Мәдәният сараеннан чыккач. Уже бер кеше белән блатың бар дигән сүз. Ярдәм итәчәк ул сиңа. Ул вакытта институтка барып имтихан тапшырыр көннәр бик ерак булып тоелган иде. Иртәгәгә менә юлга чыгачак. Гомер бер карасаң тиз үтә шул. Эх, студент булып кайтса инде, нинди бәхетле булыр иде ул. Кечкенәдән хыялланганы чынга ашыр иде. Ә укырга керәлмәсә? Юк, ул хакта уйларга да ярамый. Гөлзилә мәктәптә иң алдынгылар рәтендә бара. Чыгарылыш имтиханнарында гел 5-легә бирде. Аннан соң институтка керү өчен дә аз әзерләнмәде бит. Ничек җырлавы турында әйтәсе дә түгел инде. Әгәр сәнгать институтына керергә хаклы бер генә кеше бар икән дөньяда, ул Гөлзилә. Үзенең бу уеннан кыз ләззәтле елмаеп куйды.